إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаламнарны юктан бар кылып, безне үзенең шиксез ниғмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган, сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһның сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз. Аның әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан ерак булыгыз. Әлхәмдүлилләһ, безнең Аллаһ насип итсә иртәгә Мухаррам айының 10-нчы көне. Мухаррам, харам кылынган, айыруча хөрмәтләнгән ай һәм аның Ашура дигән сүз 10-сы, иншалла иртәгә. Ашура көнен кайбер китапларда, календарларда зур бәйрәм дип язалар. Бәйрәм бездә күбрәк ул гаеткә туры килә. Ә гаеттә ураза тотылмый. Кайбер кешеләр шушы Ашура көнен киресенчә бәйрәм түгел, бу хәсрәт көне диләр. Кайбер агымнар, кайбер фиркалар һәм бу көнне мәтәм, кайгы көне дип, хәтта кайберләре үзләре камчылар белән сугып, үзләре зыян китерәләр. Сөекле пәйгамбәребез, аның сахабалары, әхле сунна галимнәре бер вакытта да бу көнне кайгы дип игълан итмәделәр, мәтәм көненә чакырмадылар, үзләре зыян салмадылар. Ләкин Ашура көне чыннан да Аллаһның бүйек көне булып тора. Ул зур көн булып тора. Һәм тарихи яктан чыннан да истәлекле көн булып тора. Әлбәттә, бу көн турында күп хәбәрләр килә. Бу пәйгамбәрнең шушы көнне шушы булды, бу пәйгамбәрнең шушы булды, ләкин бу көн иң күбе бөтен пәйгамбәрләр арасыннан да Муса галейһиссәлам белән бәйле. Ни өчен? Чөнки Муса галейһиссәлам ничә еллар Фиргауынның изүе, Фиргауынның җәберләве астында булганнан соң, күпме сынаулар үткәннән соң, кемнең кем икәнлеге беленгәннән соң, кем ул мөмин, кем ул кафир икәне ачыкланганнан соң, Аллаһы Тәгалә авырлыктан соң шушы көнне җиңеллек бирде. Җиңеллек бирде. Муса галейһиссәламны ул һәм аның белән бергә булган мөминнәрне зур золымлыктан коткарды. Залим Фиргауынны һәм аның ишеләрне, аның гаскәрен суда батырып һәлак итте. Коръәни Кәримдә иң еш, иң часто кабатлана торган кыйсса Муса һәм Фиргауын кыйссасы. Галимнәребез әйтә, Мусаның исеме 130 мәртәбә кабатланды ди Коръәндә. Аллаһ Тәгалә 130 мәртәбә кабатлый Коръәни Кәримдә Мусаның исемен. Бу булай гына түгел. Ә Муса белән бәйле 22 урында кыйсса килә. 22 урында Аллаһ Тәгалә Мусаның кыйссаларын китерә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, бу булай гына түгел. Ни өчен Коръәндә иң еш, иң күп безгә искә алына торган кыйсса Муса Фиргауын кыйссасы? Чөнки бу Аллаһның җир өстенә урнаштырган тормыш законы. Бу Аллаһның сөннәте.
Dünya bitkәнче, dünya kıyamet җиткәнче җир өстендә ике көч булачак. Явызлык һәм хаклык. Изгелек. Батыл, ялган һәм хакыйкать. Һәм dünya биткәнче җир өстенә киләчәк фиргауннар. Ул фиргауннарның исемнәре, бәлки Рамзес булмас бөтенесе дә. Ул фиргаун президент, император дигән кебек, бәлки алар бөтенесе дә фиргаун дип аталмас. Алар Негус дип аталырлар, император дип аталырлар, каядыр первый секретарь булганнардыр, Аллаһ белә. Без хәзер шәхесләргә кайтмыйбыз, ләкин фиргауннар дөнья биткәнче киләчәк. Һәм икенче яктан шушы фиргауннарны һәм халыкны дингә, хакыйкатькә, гаделлеккә чакыра торган кешелек сыйфатларын сакларга тырышучы икенче яктан һәрвакыт Мусалар киләчәк. Шуңа күрә Коръәндә менә бу дөньяда иң еш кабатлана торган әйбер булганга, Коръәндә дә бу кыйсса иң еш кабатлана дип әйтә галимнәребез. Ашура көне. Бу көннең безгә күп гыйбрәтләре һәм сабаклары бар. Шушы кыска гына вакытта шуларның берничәсенә тукталып гыйбрәт алып китәсем килә. Иң беренче, Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә ниндидер тормышта булган вакыйга, случай, событие, ниндидер Коръәндә булган бер кыйсса, историяны китергән икән, ул ниндидер пәйгамбәр белән бәйлеме, ул ниндидер башка пәйгамбәрләрдән тыш хәерле яки хәерсез кешеләр белән бәйлеме, нинди генә кыйсса мисал булмасын, бу димәк иң хәерле, иң файдалы, иң гыйбрәтле кыйсса булып тора. Аллаһы Тәгаләнең китабы 600 бит тирәсе бүген безнең кулыбызда мусхаф. Ул үз эченә сыйдырды атабыз Адәмнән башлап бүгенге көнгә һәм кыямәт көненә кадәр булачак кагыйдәләрне, гыйбрәтләрне. Шуңа күрә Коръәндә бер кыйсса, бер мисал да үз урынын просто так алмады. Димәк, бу кыйсса иң хәерле, бу кыйсса иң файдалы. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Лaqad kana lakum fi qasasihim ibra li ulil albab. Дөреслектә ди, шушы кыйссаларда ди, в этих историях ди, акыл ияләре өчен гыйбрәт, назидание бар ди, дәресләр бар ди. Без ул кыйссаларны укып уйланырга тиеш. Һәм ул кыйссалар кабатлана, история повторяется диләр бүген политикларда, социологлар һәм башкаларда, тарихчыларда. Шуңа күрә һәрбер кыйссада безгә гыйбрәт бар. Ли улил албаб. Ма кана хадисан юфтара. Бу уйланып чыгарылган ниндидер кызыклы Хуҗа Насретдин кебек ниндидер уйланып чыгарылган мәзәкләр түгел бу. Валакин тасдиқ аллази бейна ядайхи ди, бу кыйссалар ди моңа кадәр килгән вакыйгаларны рослый ди, подтверждает ди. Чөнки бу пәйгамбәр белән шушы хәл булды, ул пәйгамбәр бу пәйгамбәрдән гыйбрәт алды. Бу пәйгамбәр үзенә кадәр пәйгамбәребезгә сынаулар килгәндә, әлбәттә ул пәйгамбәребезне искә алмады, ләкин ул Мусаны искә ала иде. Субханалла, ничек Муса түзде микән дип әйтә иде ул. Чөнки аның эчендә алдагы пәйгамбәрләрдә гыйбрәт булды. Субханалла, Юсуф галейхиссалам шул вакытта сабыр иткән булса, Аллаһ Тәгалә аңа шуны биргән булыр иде дип, ни өчен ул уйлап утырды, фикерләп утырды, бу мисалларны китерде. Чөнки аның эчендә гыйбрәтләр булды. Һәм шуңа күрә без пәйгамбәребезнең тарихында булган һәрбер кыйссаны да үзебезгә гыйбрәт алып. Шуңа күрә Коръәндә иң хәерле, иң файдалы кыйссалар, җәмәгать. Һәм менә шушы Муса галейхиссалам белән Фиргаун арасында булган хәлләр, Муса белән Карун арасында булган хәлләр, һәм башка, булар барысында да безгә зур гыйбрәт бар. Кемдер Коръәндәге бер кыйссаны укып та таба алмый икән, проблема Коръәндә түгел, проблема синдә. Димәк, Аллаһ сиңа әле тәүфик бирмәгән. Һәм моны аңлар өчен әле синең гыйлемең, әле синең зиһенең, калбың җитми дигәнне аңлата. Бу беренчесе, икенчесе зулымлык.
несправедливость һәм аның ачы нәтиҗәсе. Карагыз, Коръәндә күпме мисал бар. Ничек итеп башта Аллаһы Тәгалә залимнәргә мөмкинлек бирә. Ләкин шул ук вакытта залимнәргә Аллаһ Тәгалә хакыйкатьне ирештерә. Ахырдан төзәлмәгән, тәүбә кылмаган залимнәр бу дөньяда ук хурлыкка төшәләр, ахирәттә күпме газап көтә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтте? Хадис кутси, Сахих Муслимда килә. Инни харрамту зульма аля нафси. Мин золымлык, несправедливостьны үземә харам кылдым ди. Башта сезгә түгел, үземә харам кылдым ди. Миңа да харам ди, сезгә харам булган кебек золымлык кылу ди. Кемнедер газапка тартканда, кемгәдер сынау биргәндә, Аллаһ залим түгел, Аллаһ гадел. Кемнедер җәһәннәмгә керткәндә, элек шәкерт булганда, әле бит яшь, тормышны белмисең, тәҗрибәң юк, укый идек җәһәннәмдәге газапларны. Җәһәннәмдәге кафирләрне, гынахкарларны көткән шундый куркыныч әйберләр. Әлбит аны без укыган гына түгел. Анда без башыбызга да сыйдыра алмаган газаплар бар. Шуннан кай вакыт яшь шәкертнең башына фикер килә иде. Неужели шундый кешеләр бар инде дип. Шушы кадәр газапларга тартылырдай шундый кешеләр бар микәнни дип уйлыйдың. Ләкин беләбез, Аллаһ гадел. Яши башлагач, менә бу Палестиналарны күргәч, ничек итеп зур-зур самолетлар сабый балаларның башларына бомбалар, ракеталар ата башлагач, тормыш күрсәтә икән хаклыкны. Әйе, бар икән ул. Ана шул газапларга лаек булган кешеләр һәм әйтәсең, Аллаһ гадел. Аллаһ гадел, ул беркемгә золымлык кылмый. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә диде? Золымлыкны мин үзем харам кылдым. Сезнең арагызда да золымлык харам булды ди. Фәлә тазаламу. Бер-берегезгә золымлык кылмагыз ди. Һәм бер залимнең дә тормышта жүннелек белән әбиләр әйтмешли, әле бетергәне юк җәмәгать. Аллаһы Тәгалә залимнәрне бу дөньяда ук нишли? Хурлыкка төшерә. Шуңа күрә золымлык һәр вакыт булган ул булачак. Мәзлумнар да булачак. Ләкин залимнәр белергә тиеш үзләренең нинди хәсрәтле нәтиҗәгә ирешүчеләрен. Һәм кайбер кешеләр золымлык, тирания, җәберләү дигәч, ниндидер императорларны күз алдына китерәләр, Гитлерларны күз алдына китерәләр, Израильне. Юк, җәмәгать. Золымлыкның дәрәҗәләре күп. Шуңа күрә кемдер үз дәрәҗәсендә золымлык кылса, көчле зәгыйфне сытса, кешеләр арасында да золымлык бик күп, кызганыч. Кемдер сәүдә иткәндә, әнә әби җиләген сата, өстенә әйбәтләрен тезгән, астында начарлары. Ниндидер зур бизнесмен килеп, каялы җиләк кирәк бул, мин шундый беләм, егетләребез бар, юл кырында бөтен җиләкне сатып алып бирә. Мин әйтәм, нәрсәгә кирәк ул сиңа? Тормасыннар инде әбиләр ди. Тормасыннар инде басып ди. Бер вакыт сәфәргә чыккач, әйдә күршеләргә дә әйтә, китерегез, оптималан бөтенегезне. Мин әйтәм, нишләтәсең? Таратам мин аны ди. Бу кешене хәерсез кеше дип әйтеп булмый. Ләкин шул вакытта, валлаһи, кемдер яхшы җиләген өскә куеп, астына бузылганын бирсә бу бизнесменга, ул залим булачак. Шуңа күрә көчсез кеше дә көчлегә карата залим булырга мөмкин. Залимлык күп, кемдер кемнедер алдый. Мәсәлән, семьяда золымлык дигәч, күп кеше күз алдына китерә семейное насилие. Конечно, без инде мужиклар, абьюзерлар. Зәгыйф, бискен хатыннарыбызны төябез, сындыра, кызганыч андыйлар да бар. Кай вакыт әтиләр килә. Әти килгәч, значит, шуннан да проблема. Хәзрәт ди, кызыма ди, аягы белән тибә ди. Кияү, нишләтим, барып ишеп килимме мин аны ди. Нишләтим ди, абзыйның да ни бар? Беләкләре калын. Или шакырмында ди, хәл сөйләшәбез ди. Андый хәлләр дә бар. Кызганыч, ләкин ир генә залим булмый. Әгәр дә ир тырыша икән, семьясын тарта икән, да бөтен кеше дә Forbes'та була алмый инде. Бөтен кеше дә
10-20 миллионлык машина ала алмый, Аллах биргән ризыкны ират эзли, алып кайта, тырыша, хезмәтен кыла, мич башында ятмый. Ә хатын иренең изгелеген күрми. Елмайып каршы алмый. Ирен киләми, ире кайтуга бизәнми, ясанмый, ирен карамый, кыйммәтен белми. Залим. Ул залим хәзер. Иргә карата. Шуңа күрә золымлык ул бик күп төрле була. Ләкин һәр вакытта да золымлыкның нәтиҗәсе ачы була. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бер-берегезгә золымлык кылма. Пәйгамбәребез берәр җиргә сахабасын җибәргәндә нәрсә диде? Иттaqi дәгъвател мазлум диде. Рәнҗетелгән кешенең дуасыннан саклан диде. Әллә кем, әллә кайда синең өчен рәнҗеп дуа кылса, чыннан да нахакка түгел, чыннан да тиешлесен, аның дуасы кабул булачак. Шуңа күрә җәмәгать зулымлык аның ачы нәтиҗәсе. Аллаһ Тәгалә залимнәрне бу дөньяда ук хурлыкка төшерә. Аллаһ Тәгалә үзе сакласын. Өченче сабак. Аллаһның мәкерлеге. Менә монда мәкерлек ниндидер начар дип түгел. Бик күп мәкерле кешеләр бар. Мәкерле планлы кешеләр бар. Һәм алар төрле планнар коралар. Белемнәрен, акылларын Аллаһ биргән, тәҗрибәләрен җыеп, алар кешеләргә карата ниндидер начар әйберләр уйлап чыгаралар. Кемдер финансовый пирамидалар уйлап чыгара. Ничек әби бабайларны алдым микән дип, ничек шуларның акчаларын җыйым микән дип, кемдер башкаларга карата явызлык кыла. Ләкин белегез, Аллаһның планы көчлерәк. Аллаһу хайрул мәкирин. Иң хәерле мәкерле Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә Аллаһ бер планын куйган икән, ул планын тормышка ашыра. Вәләү карихал кафирун. Аллаһ Тәгалә әйтә, кафирләр моңа килешмәсәләр дә ди. Вәләү карихал мушрикун. Мушрикләр килешмәсәләр дә. Юхиккуллаһул хакка. Аллаһ Тәгалә хакыйкатьне барыбер ирештерәчәк. Һәм менә бу Фиргавун белән Мусаның кыйссасында без моны күрәбез. Патша төш күрде. Бер егет арадан туган, моның патшалыгын бетерде. Моны халак итте. Нишләргә? Бүтән службаны җыя. Бүтән службанда ничек дип аталгандыр алар? Бүтән саның кырында, полициясы да, прокуратура бүтәнесен җыя. Һәм әйтә: "Табыгыз миңа теге җегетне" ди. Нишләргә? Уйлыйлар, фикерлиләр, карар кылалар. Бүтән малайларны үтерергә. Таба алмый, аны каян беләсең, кайсысы икәнен? Тотыналар истреблять итәргә. Кыз бала тимәгез. Төштә бит малай күрде патша. Патшаның төше буенча бүтән балаларны үтерә башлыйлар. Контрольга алалар һәр гаиләне, һәр йортны. Бүтән җирдә шымчылар, шпионнар, бүтән җирдә агентлар бүтәнесе бар. Һәр авырлы хатынны контрольга алалар. Баласы тудымы, кыз ярар яшәсен. Малай үтерергә. Карагыз. Нинди план кордылар? Бүтәнәй бер контрольдә. Юк. Аллаһның үз планы. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва макару ва макараллаһ. Алар мәкерлек кылдылар ди. Они построили свои планы ди. А Аллаһ построил свои ди. Аллаһ Тәгалә күптән бүтән нәрсәне киләп куйды инде. Муса алейхиссалам тугач, әнисе белә, аны үтерәчәкләр. Нишләргә белми, чыгарып бирәсе килә, курка. Аллаһ Тәгалә туктата аны. Туктаттым ди, туктатмаса чыгарып бирә иде ди. Бүтәнесе куркылган, бүтәнесе өркетелгән, напуган, зашуган. Шундан соң нишләргә белми, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бар бишегенә сал да сугагыз" ди. Верная смерть. Бишекне ала да суга сала. Аллаһ Тәгалә бишекне туп-туры җибәрә Фиргаунның өенә. Бүтән җирдә үтерәләр, Фиргаунның өендә тынычлык. Яр буенда утыра Фиргаунның хатыны Асия, балалары юк. Бала кирәк. Хатын кыз. Сабый бала Аллаһ Тәгалә биргән безгә. Фиргаун әйтә, үтерегез ди. Чөнки закон бүтән кешегә бер. Юк ди. Әйдә без аны үзебез үстерәбез. Бу безнеке булыр ди. Хатын кыз киләп, җайлап, майлап ирен. Аллаһ Тәгалә Фиргаунны халак итәчәк. Мусаны Фиргаунның кулына тапшырып, әйдә үстер моны ди. Фиргаун шуны үстерә. Аллаһ Тәгаләнең планы кая гына булса да ул тормышка аша. Ләкин һич шиксез сынаулар була, чөнки сынау вакытында кемдер үзенә җәннәтне ала,
кемдер җәһәннәмгә китә. Шуңа күрә җәмәгать 4нче сабак авырлыктан соң җиңеллек килә. Фа инна ма'ал усри юсра. Килдеме сиңа авырлык? Бел. Хәзер җиңеллек киләчәк иншалла. Киттеме бер нигъмәт? Бел. Икенчесе килә. Бәлки килгәндәдер инде, син күрмисеңдер. Шуңа күрә авырлыктан соң җиңеллек килә. Сөйкле пәйгамбәребезгә шул кадәр авыр булды. Авыр. Менә сынам дигәндә Аллаһы Тәгалә Духа сүрәсен иңдерә. Төн караңгы, озак, ләкин ничек кенә булса да таң ата. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә? Вад-духа. Клянусь утром ди. Таң атачак ди. Төн бетәчәк. Вал-лейли иза саҗа ди. Һәм ант итәм төн белән, караңгыланып барган төн белән ди. Ма вадда'ака раббука ва ма қала ди. Аллаһ не оставил тебя ди. Аллаһ сине ди калдырмады, уйлый күрмәде. Менә бу авырлыкларың белән, бу сынауларың белән көрәшкәндә ди. Менә ватылам, сынам дигәндә уйламады. Нәрсә? Иртә җитәчәк ди. Караңгы гына, ничек кенә караңгы булса да, һәм Раббың сине ташламады. Ва ма қала. Һәм ул сиңа ачулы түгел ди. Кайбер кешеләргә сынау килгәч, наверное, Аллаһ меня не любит. Наверное, Аллаһ за что-то меня наказывает ди. Беләсезме, сахабалар сынау килмәсә кайгыра башлаганнар. Аллаһ мине ташламады микән ди. Чөнки һәр вакыт бу дөньяда Аллаһ сынауны бирде хәерле бәндәләренә. Хәерле бәндәләргә сынау бирде. Шуңа күрә сынау килде. Сынаудан соң авырлык. Авырлыктан соң җиңеллек килде. Муса алейхиссалам ничә ел сабыр итте. Ничә ел кашып йөрде. Кемгәдер хезмәт итеп Мәдьяннәрдә, чөнки аны үтерергә дип аны игълан иттеләр. Все үтертәбез диделәр. Ләкин барыбер Аллаһы Тәгалә нишләде? Аңа, аның халкына җиңеллек бирде. Сынмады, тайпылмады, җиңү барыбер килде. Шуңа күрә авырлыктан соң җиңеллек килә. Һәм соңгы сабак. Сөйкле пәйгамбәребез Мәдинәгә килгәч, күрде яһуди халыклары Гашура көнендә ураза тоталар иде. Шуннан сорады, ник алар ураза тоталар дип. Яһуди халыклары әйттеләр, ничек инде ураза тотмыйк? Бүген бит Аллаһы Тәгалә безнең пәйгамбәребез Мусаны Фиргауннан коткарды. Шуңа күрә без ураза тотабыз, Аллаһка шөкер итеп, Аллаһка рәхмәт әйтеп дип. Шуннан соң пәйгамбәребез нәрсә диде? Муса күбрәк безнеке ул диде, сезнеке түгел. Шуңа күрә безнең Мусага хакыбыз күбрәк диде. Шуңа күрә без дә ураза тотыйк диде. Иншалла, кемдер инде бүген Тәсуга уразасын тота. Иртәгә Гашура уразасы була. Шимбә көн булса да, ялгыз шимбә көн галимнәребез Гашурада ярый дип әйтәләр. Шуңа күрә кемдер тота икән, иртәгә тотсын. Кемдер булдырала икән, ялгыз булмасын дип, якшәмбәдә уразага керсен. Ләкин пәйгамбәребез нәрсә диде? Үткән елның кылган гынахлары кичерелер дип өмет итәм Гашурада ураза тоткан кешеләрне диде. Шуңа күрә килегез гыйбадәткә, уразага һәм иншалла иртәгә мәчетебездә ирләргә завтра у нас в мечети будет ифтар мужской. Просьба с женами не приходить. Аннан хатын-кызлар киләләр дә, кая безнең ифтар дип йөриләр. Шуңа күрә 2 тапкыр кабатлыйм. Завтра 2 раза повторяю, ифтар будет чисто мужской. Альхамдулилля, приготовим, как во время Рамадана, да, приготовим столы, машалла. Нужно возвеличивать этот день, потому что это день Аллаха. Шуңа күрә уразаларыбызны тотыйк, кабуллардан булсын. Аллаһ Тәгалә җәмәгатебезгә, мәчетебезгә бердәмлек, бәрәкәт бирсен иншааллах.